الاستهزاء والسخرية والنكت. Шаяру, мыскыл итү, мәзәкләр, мөселманнар төшкән карикатуралар, يمثل في أهل الإسلام. хәтта кайбер адашкан төркемнәр дә моның белән мавыга. إذا أردنا نرد Әгәр адашкан төркемнәргә җавап бирәсебез килә икән, моны көлке, мыскыл итү белән яңда ниндидер мультфильмнар төшерү белән эшләргә кирәк түгел. Коръан һәм сөннәт белән һәм сәләфләребез ничек җавап биргән, шулай җавап бирергә кирәк. Автор әйтә, күфрлек ике төрле була ди. Беренчесе баш тартып күфрлек кылу, икенчесе каршы килеп күфрлек кылу. Баш тартып күфрлек кылу, ягъни дингә кермәү, Абу Талиб сыман. Каршы килеп күфрлеге, ул динне сугу, Абу Джахл, Абу Лахаб, Фиргавн шикелле. Диннән көлүче, динне мыскыл итүче каршы килү күфрлегенә эләгә. Ягъни зур күфрлек кыла. Берсе сорый, кардаш, йөрәгеңдә нәрсә хис итәсең дип. Йөрәгем ныклы иман белән тулган дип җавап бирә. Шуннан соң әйтә, Аллаһны, аның илчесен, динне сүгүдә проблема юк, ләкин хөкүмәт башлыгын сүгергә ярамый, төрмәгә утыртулары бар ди. Ачуы чыкса хөкүмәт башлыгын әти-әнисен сүкми, яңда акчаларын йыртып ташламый, Аллаһны сүгә башлый. Аның өчен бу җиңел. Әйт, Аллаһтан көләсезме? Хәзер инде сезгә Аллаһтан кала мыскыл итәргә кеше калмадымы? Көлергә, мыскыл итәргә ярамаган нәрсәләрдән Аллаһның аятлары, шәригате, илчеләре иң беренчеләрдән булып торалар. Кайбер кешеләрнең мәзәкләр сөйләүдән, шаярудан кала башка эшләре юк. Хәдисләр, сахабаларның, сәләфләрнең сүзләрен җибәреп шулардан көлә. Бу бик хәтәр нәрсә. Аллаһ белән ант итә, мин шаярам гына ди. Диннән шаярып кына көлү, яңда чын-чынлап көлү, аерма юк. Икесе дә диннән чыгу. Аллаһ үзе сакласын шушындый гамәлдән. Шуңа күрә, кардәшләр, бу бик хәтәр мәсьәлә. Коръан аятләренә, хәдисләргә барлык саклык, курку белән якынай. Аллаһ әйтә, чынлыкта чын мөэминнәр шулардыр. Әгәр аларга Аллаһ турында хәтерләтсәләр, йөрәкләренә курку килә, инде аларга Аллаһның аятларын укысалар, иманнары арта. Ләкин көлү, шаяру, мыскыл итү юк, ярамый. Кызганычка каршы бүгенге көндә шаяру бәләсе белән тулган хәбәрләр күп таралды. Имамнарның китапларыннан, аятләрдән, хәдисләрдән көлеп шаяралар. Мөселманнарның фәтва чыгаручы даими комитеты Аллаһны, пәйгамбәребезне, динне сугу зур күфрлек дип әйттеләр. Әгәр берәрсе кешеләрне көлдерер өчен хәдисләр сөйли икән, без аны туктатып аңлатабыз. Әгәр шуннан соң туктый икән, без аны калдырабыз. Дәвам итсә, бу күфрлек. Аллаһ сакласын. Хәдистә пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям белән Табук сугышында катнашкан кеше турында әйтелә. Бу кеше сугышта Коръан укучылардан да куркаграк кешеләр күрмәдек дип шаяра. Коръан укучылар дип пәйгамбәребездән һәм сахабалардан көлә. Кайбер кешеләр мин шаярам гына ди. Син Аллаһның китабыннан, сөннәттән, сахабалардан шаярасыңмы? Я кардәшем, кем сахабалар турында начар сүзләр сөйли, бу кеше Аллаһка, Аллаһның диненә, пәйгамбәребезгә кул суза. Ни өчен Аллаһка кул суза? Чөнки Аллаһ пәйгамбәребез өчен сахабаларын сайлап алды. Ни өчен дингә? Чөнки дин безгә сахабалар белән риза булырга әмер итә. Аллаһ алардан риза булсын. Пәйгамбәребезгә, Аллаһның аңа салаваты һәм сәламе булсын, кул суза, чөнки кеше дустының динендә. Сахабаларны сүккән кеше Аллаһны сүгә, динне сүгә, пәйгамбәребезне саллаллаһу алейхи ва саллям сүгә. Сахабалар турында бары тик хәерле сүзләр генә сөйлә.